Второй год агрегатируем, очень хорошо зарекомендовал себя. Район башлыгы җитәкчелегендәге комиссия язгы кырышларына чыгачак техникалар әзерлеген тикшерә. Агрокөй җәмгыяте вәкилләре, авыл хуҗалыгы белгечләре 8 машина трактор базасында булды. Әзерлек сызыгына куелган техника паркын һәм тагылма агрегатларны карап чыкканнан соң үз бәяләрен бирделәр. Элекке елларга караганда инде тагы да әйбәтрәк тырышыбрак эшләп, үзебезнең республикада булган позицияны саклап калырга, как лидер алдынгылар арасында булдык бит инде бу соңгы елларда 10 елда. Шуңа күрә бөтен мөмкинлегебез бар дип әйтәм. Ягулык байлау материаллары хәл ителгән. 110 килограммнан артыграк токлыклы матдәдә минерал ашламалар топланган бүген. 31 марттан механизаторлар кырда дым каплату эшенә кереште. Бүгенге көндә район басуларында 50 техника эшли. Быел 70 меңгә якын гектарда чәчү эшләре башкарылачак. Көзге бодай 17,500 гектар мәйданны тәшкил итә. Шикәр чөгендере 9 мең гектар мәйданда чәчелә. Кыр эшләренә төрле маркалы 300 трактор җәлеп ителгән. Шуның 55-е зур куәтле тракторлар. Менә быел жаңа техника киттек. Кириус 742, бик яхшы техника. Обновленный, коробкасы КПП автомат, бик яхшы, бик уңайлы техника. Очрашу барышында кыр эшләрен уңышлы башкаруда матди кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары турында аңлатылды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.